Hayırlı kün, hürmetli cemaat. Менә безнең бүген җыелуның сәбәбе, без инде 3нче ел үзебезнең 9нчы, 10нчы, 11нче класста укучы кызларыбыз белән бәйгеләр үткәрәбез. Һәм аны инде без 1нче елны Татарстан күләмендә генә үткәрсәк, 2нче елны, 3нче елны менә хәзер инде без Россия кимәлендә үткәрәбез. Хәзер инде аның исеме дә икенче бөтен Россия, мәсәлән, быел Ак калфак укучы кызлар бәйгесе дип атала. Һәм быел безнең барсы 98 кыз катнашты. 5 регионнан: Оренбург, Башкортстан, Пенза, Удмуртия һәм Татарстан республикаларыннан. Без инде беренче турда аларны сынадык, аларның менә укудагы аларның уңышлары, җәмәгать эшләрендәге уңышлары, үзләренең дипломнарын, грамоталарын, рәхмәт хатларын җибәрделәр алар. Уннан да артыгын җибәртмәдек, иң шәйлесен, шәпләрен унны җибәртердек. Аннан соң инде язма, кул язмалар. Быелгы елны беләбез инде, быелгы ел безнең Бөек Ватан сугышын тәмамлануга 75 ел, һәм шул вакытта Татарстаныбызның юбилее. Шуңа күрә без темаларын шайтып алырга тырыштык. Аның темабызның берсе безнең Муса Җәлилнең кызына яза башлаган әкияте, һәм ул әкиятне тәмамларга кушылган иде. Сез ничегрәк тәмамларсыз микән ул әкиятне? Ул әтәч турында әкиятне безнең ничек кенә тәмамлап карамадылар. Бик кызыклы язмалар бар иде. Һәм кызларыбызның менә шул яктан сынап без 32 кызны ярым финалга үткәрдек. 32 кыз ярым финалга үтте. Бүген инде без финалга җыелдык. Финалга безнең 20 кызыбыз катнашты. 20 кызыбыз безнең Башкортстаннан, Оренбургдан һәм Татарстаннан. Менә шул кызларыбыз белән, 20 кызыбыз белән без инде узган атнада җомга көнне аларның сораулар биреп, алар белән якыннан таныштык экраннар аша. Һәм инде аларның җаваплаган үзләренең фикерләреннән соң без инде интервьюлар турга билгеләр куйдык. Һәм инде менә безнең жюри әгъзаларына бүген алар җибәргән видеолардан, аларның визиткалары, үзләре турында сөйләүләре, визиткадан гади генә үз турында мин шундый кыз, мин мондый кыз түгел, аларның нәсел шәҗәрәләре, һәм шул вакытта сугышта катнашкан бабалары турында фикерләре, үзләренең нәселләре кайсы якка барып тоташа, әтиләре ягыннан, алар чыгышлар белән кайсы яктан. Мәсәлән, Мамадыштан икән Мамадыш турында сөйли, Чаллыдан икән Чаллы турында, Казан турында. Менә шушындый аларның визиткалары иде. Аннан соң аш-суга осталыкларын тикшердек. Һәм аш-суга осталыклары быел без эчпишмаклар ясадык. Эчлеген ясау, камырын ясау, һәм эчпишмакны бөгү, һәм аны пешереп безгә күрсәтү. Пешергәч инде алар күрсәтәләр бөтенесен. Буларны сез барыгыз да күрдегез. Аннан соң инде безнең 3нчесе кул эшләре. Татар кызлары бик тә һөнәрле булырга тиеш дип барабыз бит инде, кул эшләренә оста булырга тиешләр. Шуңа күрә нинди кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Һәм шул вакытта безгә алар кул эшләрен үзләре эшләп, күрсәтеп, үз кулларыннан эшләнгәнен күрсәтеп җибәрделәр. Аннан соң инде безнең концерт номерлары. Без бит әле үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең яшьләребезгә тапшырырга тиеш ниндидер мирас, рухи мираста. Шуңа күрә безгә монсы да бик тә кирәкле. Алар инде кайсы яктан сәләтле, нәфис сүзгәме, җыргамы, уен коралларында уйнаугамы, кайсы яктан сәләтле, менә шул яктан үзләрен безгә күрсәтеп видеолар юлладылар. Сез аларны таныштыгыз. Менә бүген без жюри әгъзалары белән җыелдык бергәләп. Һәм бүген безнең максатыбыз лауреатларны сайлап алу. Лауреатлар 8 лауреат, шулар арасында бер дипломант булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта калганнарыбыз безнең 20, калганнар 12 дипломатлар булачаклар. Һәм инде бүгенге жюри әгъзалары белән таныштырып китәсем килә. Закирова Гөлүсә Рәүф кызы, Татарстан Республикасының язучылар һәм журналистлар берлеге әгъзасы, Идел журналының баш мөхәррире һәм шул вакытта бик күп тарихи китапларның авторы. Гөлүсән инде күпләр белә торганнардыр.
авыл тарихларын язучы буларак та гомумән киң кырлы шәхес безнең. Хаялиева Рәйлә Ринат кызы, безнең журналистлар берлеге әгъзасы, Сөембикә журналының бүлек редакторы һәм шунсында әйтергә кирәк, Кайбыш радиоҗирлегендә яшәгәндә Рәйлә безнең Аккалфак филиалын җитәкләде Кайбышта. Безнең эшләрдә безгә дә ул якын кешеләрнең берсе. Һәм инде безнең Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесенең беренче урынбасары. Безнең 3 кызыбыз менә моңа кадәр үткәргән шушы бәйгенең җиңүчеләре. Безнең беренчесе мәсәлән Мөхәммәтҗанова Сәйдә Айрат кызы. Сәйдәне инде бөтенебез дә беләдер дип уйлыйм. Һәм инде ул бүгенге көндә Казан Федераль университетының Көнчыгыш бүлегендә укый, беренче курсын тәмамлады. Һәм инде шул ук вакытта Аухадиев исемендәге музыка көллияте студенты да булып тора, талибәсе дә булып тора, бүген көндә беренче курсын тәмамлады. Һәм инде җырчы буларак та Сәйдәне белмәгән татар сирәктер дип уйлыйм. Мотыйгуллина Мәликә Җәлил кызы, менә безнең 1918 ел гран-при иясе ул безнең. Һәм шул ук вакытта бүгенге көндә ул Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар бүлегендә укый, беренче курс студентын тәмамлады. Шул ук вакытта Шаян ТВ балалар тапшыруында бик күптәннән кечкенә вакыттан инде эшли безнең ТНВ каналында. Аны да инде безнең татар халкының белмәгәне гомумән сирәктер дип уйлыйм. Һәм өченчесе Зиннәтуллина Әдилә Фәнил кызы. Безнең 2 кызыбыз Казан шәһәреннән булса, менә безнең Әдилә Биектау районыннан. Бүгенге көндә ул безнең Аухадиев исемендәге музыка көллиятенең тәмамлады, беренче курсын тәмамлады. Һәм инде безнең 2019 ел гран-при иясе. 7-нчесе үзем Кадрия Рәис кызы, Бөтен дөнья татар хатын-кызларының Аккалфак иҗтимагый оешмасы җитәкчесе. Менә без бүген шушы кызларыбыз турында алар һәрберсе бүген белә, үз билгеләрен куйдып, карап, үзләштереп, һәрберсен төрле яктан кызларыбызны бүген инде бергә уртага салып без барлыйбыз, кызларыбызның җиңүчеләрне барлыйбыз.